Укытучы ул катлаулы әйберләрне җиңеләйтә ала торган кеше. Америка шагыйре, эссеист Ральф Уолдо Эмерсон шулай дип әйткән. Укытучылар эшендә нинди авырлыклар бар икән, тапшыруыбызда бу сорауга җаваплар эзләрбез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруны алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда авылларда укыту, авылга укытучыларны эшкә ничек җәлеп итәргә? Тукай мирасы. Казанның кайсы мәктәбендә балаларның 70%-тан артыгы татар телен өйрәнә. Япон комикслары татар телендә. Мәскәү кызы ул гаҗәеп эшне ничек башкара алган? Кадрлар җитмәү, укыту кыенлыгы. Бу һәм башка проблемаларны авылларда эшләүче укытучылар билгеләде. Казанда авыл укытучыларының беренче республика форумы узды. Ул авыл укытучылары белән дан тота дип аталды. Авыл мәктәпләрен элеккеге бөеклеге, хөрмәте белән торгызу. Бүгенге көндә авыл педагоглары алдында тора торган беренче бурыч. Яшь укытучылар арасында авылга, мәктәпкә эшкә барырга теләгәннәр юк. Авыл тормышында эшләрен дә җайга салу катлаулы, бигрәк тә шәһәрдәге хезмәттәшләре белән чагыштырганда. Форумда 500 кеше катнашты: укытучылар, мәгариф оешмалары җитәкчеләре һәм җирлек башлыклары. Очрашу Адымнар полилингваль комплексында узды. Эльвина Минабетдинова форумда укытучылар белән аралашты. Авыл укытучысы. Ул шәһәр укытучысыннан нәрсә белән аерылып тора? Бүген Татарстан Республикасында 848 авыл мәктәбе бар. Аларда 12 мең укытучы укыта. Авыл безне ул яшәтүче дә, ашатучы да, туендыручы да, тәрбияләүче дә, телне саклаучы да һәм телгә булган мәхәббәтне үстереп, аңа яңадан дәрт бирүче дә. Безнең укытучы ул укытучы. Авылдамы ул, шәһәрдәме ул бары укыта, тәрбияли. Ә менә инде авыл укытучыга сына йөкләнгән көч, бурыч, алар әлбәттә күбрәк. Чөнки ул авылда бер ушак булып тора. Аңа әбиләр дә килә, әтиләр дә килә, аңа авыл халкы да килә, шунда яшәгән власть та килә, аңа карыйлар. Авыл укытучысының фикеренә колак салалар. Ничек итеп ул менә шушы мәсьәләгә үзенең фикерен җиткерер икән дип. Кадрлар китү, укытучылар җитмәү, аерым алганда яшьләр. Мәктәпләрдә бу мәсьәләләрнең бу арасында һәр вакыт актуаль. Авыл укытучыларына карата гына хәлләр тагын да начаррак. Республикада 290-га якын аз комплектлы мәктәп бар. Аларда кадрлар җитмәү сәбәпле бер укытучы берничә фән алып бара ала. Кайберәүләргә күрше авылларга дәресләргә барырга туры килә. Кадрларны җәлеп итү өчен бүген максатлы әзерлек программалары бар. Шулай итеп, студентлар дәүләт бюджеты хисабына педагогларга укый ала. Профессия учителя одна из самых почитаемых, уважаемых, как сказал Ильсур Гараевич. Форумда 500 авыл укытучысы катнашты. Укытучылар, мәгариф бүләкләре җитәкчеләре, җирлек башлыклары, алар арасында авыл укытучысы бәйгесендә җиңүчеләр дә бар иде. Һөнәри осталык бәйгесе ел саен авыл мәктәпләре укытучылары арасында үткәрелә. Бәйгеләрдә катнашу, үз-үзеңне сынау, шулай ук укыту өлкәсендә дә үзеңне сынап кына калмыйча, ул бик каты күп илһам бирә эшләргә. Менә миңа шулай. Мин шул бәйгеләрдән илһам алам һәм үземә тагын да зуррак өметләр баглап минем эшлисем килеп кенә тора. Үзем 35 ел химия биология укытам. Шул ук мәктәптә үземнең авылым мәктәбендә, туган авылым мәктәбендә, ул мәктәп безнең 1989 елны ачылды. Бер ел мин күрше авылда укыттым да, менә шушы елдан бирле үземнең туган ягыма, туган туфрагымда эшләп иҗат итәмен. Авылда укытучы һәркемнең күз алдында, һәр ата-ананың, һәр кешенең күз алдында, җәмәгать урыннарында булса да, мәктәптә булса да, мәдәният йортында булса да, һәр җирдә чыннан да укытучы үзен тиешенчә тотарга тиеш, зур хәреф укытучы кебек. Ә укытучының зур хәреф белән профессионал булырга тиешлеге, минемчә, шәһәр авыл укытучысы булса да бернидә йөрмә булырга тиеш түгел. Марат Әхмәтов, Республика Дәүләт Советы депутаты, шулай ук укытучылар гаиләсеннән. Ул укытучыларны элек ничек хөрмәт иткәннәре турында сөйләде. Ул балачактан хәтерли ничек аны укытучылар улы буларак чиратсыз кертә иделәр. Авыл кешесе алдында да, укучы алдында да укыту. Ләкин бүген депутат сүзләренчә күпләр бары тик балалар бакчасын һәм мәктәпне гаепләү өчен сәбәпләр эзли. Укучыга бер сүз дә әйтеп булмый. Депутат фикеренчә, бу ике яктагы эш. Укытучы әлбәттә һәр нәрсәдә үрнәк булырга тиеш. Ләкин җәмгыять тә укытучыларны хөрмәт итәргә тиеш.
Менә элекке заманнан искә алсак, авыл укытучыларына шундый зур игътибар иде. Һәм аны бөтен кеше әйтә иде. Менә элекке заманда шулай иде. Хәзер башка төрле. Гомумән замана үзгәргән саен укытучы гына үзгәрмичә 70нче елларда кала алмый инде беренчедән. Чөнки дөнья үзгәрә. Әмма ләкин укытучының әһәмиятен, аның мөһим икәнлеген, аның кирәклеген, аның яшь буынга көч куеп, аны тәрбияләргә омтылуын һәм тәрбияләвен һәм аны тоткан ролен күтәрмичә, аны бәяләмичә, аны биеклеккә чиеп, шул биеклеккә чигәннән соң аны төшермәскә без ярдәм итәргә тиеш. Эшләмисәк, безнең киләчәгебез юк. Без шуңа күрә авыл укытучысына булган хөрмәтебезне чын мәгънәсендә, чын йөрәктән әйтергә тиешбез. Быел авыл укытучыларының республика форумы беренче тапкыр узды. Бу вакыйга педагог һәм остаз елына багышланды. Бар татарлар яратып алган шагыйрь Казанның 33-нче гимназиясендә узган вакыйгаларда катнашты. Сүз әлбәттә Габдулла Тукай турында. Аның хөрмәтенә мәктәптә бәйрәм оештырдылар. Балалар шагыйрь әсәрләреннән үзекләрне сәхнәдә куйдылар. Тукайның иң танылган шигырьләренә һәм әкиятләренә куелган спектакльләр. Гимназия татар телендә гомуми белем бирү оешмасы статусын йөртмәсә дә, бу мәктәптәге балаларның 75% татар телендә иркен сөйләшә һәм татар төркемнәрендә укый. Талантлы балалар белән Эльвира Җамалетдинова танышып кайтты. Бар күңеллек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген. 33-нче гимназия Габдулла Тукайның туган көнен шулай билгеләп үтә. Алар өчен бу зур бәйрәм. Тукай туган көнендә мәктәп сәхнәсендә шагыйрьләрнең иң танылган шигырьләре яңгырый. Укучыларыбыз Габдулла Тукайның матур җырларын, шигырьләрен сөйләделәр. Ничек оештырыла бездә әлеге чаралар? Тукай атналыгы безнең инде атна буена дәвам итә һәм шушы атнада безнең гимназия гөрләп тора. Елына гимназия 2 генә чараны шундый масштабта бәйрәм итә. Бу халыкара туган телләр көне һәм татар халык шагыйре Габдулла Тукайның туган көне. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көненә багышланган Тукай атнасын мәктәп республика семинары оештырудан башлады. Гимназияга бөтен республикадан 32 татар теле укытучысы җыелды. 33-нче гимназия татар түгел, әмма балалар татар телендә монда кебек иркен сөйләшә торган мәктәпне табу кыен булачак. Рус мәктәбе булсак та, безгә инде килгән кунаклар да әйтәләр, сез татар гимназиясыдыр диләр. Чыннан да бездә татар мөхите хөкем сөрә. Мәктәп балалары бик актив, биредә чаралар даими уза. Татар теле дәрәҗәсен саклау өчен мәктәпләрдә татар җыры, я журналист түгәрәкләре, хәрәкәт, шаяннар һәм тапкырлар клубы бар. Узган ел мәктәп төркеме Казанның Әйдә Шаярт лигасында 2нче урын алды. Күптән түгел гимназиядә театр студиясе һәм әдәби кунакханә проекты ачылды. Анда республиканың танылган шәхесләре кунак була. Балалар үз мәктәпләрендә артистлар, язучылар һәм шагыйрьләр белән очраша алалар. Менә шушы әдәби кунакханә проектына без үзебезнең талантлы шәхесләребезне чакырабыз. Менә быел ул безнең Раил Гатауллинга багышланды. Шулай ук Кариф театр артисты Илнар Нәҗметдиновка багышланды. Шулай ук кунакка безгә шагыйрь Люция Әблиева килде. Кичә генә менә әле шагыйрь Рифат Салах белән очраштык. Төрле бәйгеләрдә, җыр бәйгеләре булсынмы ул, шигырьләр бәйгеләре булсынмы ул, һәрбер бәйгеләрдә катнашалар. Шәһәр, республика, дөнья күләмгә хәтле барып җиттек. Укытучыларның актив эше үз җимешләрен бирә. Мәктәптә нибары 10 татар теле укытучысы. Гимназиядә 75% туган татар теле төркемнәрендә белем ала. Туган телләр инде гариза язуга калган елларда безнең 90% укучыбыз безнең белән калдылар, алар татар телен укып калдылар. Җыелышлар, мәҗлесләрнең төп максаты ул балаларның милләтне яратуын үстерү дип уйлыйм. Чөнки балалар күбесе менә хәзерге заманда күбрәк телефонда утыралар, интернетта утыралар, интернетта безнең күбесе рус телендә, татар телен оныта баралар бөтенесе. Һәм инде хәзерге гаиләләрдә бөтенесе татар телендә сөйләшмиләр. Менә бу
бәйгеләр, безнең конкурслар, мәҗлесләр бөтенесе дә шуңа ясаладыр дип уйлыйм. Һәм инде безнең шагыйребезләрнең истәлекләрен калдырырга. 33-нче Казан гимназиясе яшь мәктәп. Ул 2008 елда нигезләнгән. Бүген монда 1000-нән артык бала укый һәм 88 укытучы укыта. Мәктәптәге һәр зур чара бүләкләү белән тәмамлана. Тукай хөрмәтенә үткәрелгән бәйрәм дә искәрмә түгел. Ахырында татар халкы гимны Габдулла Тукай шигырьләрен яңгырый. Мәскәүдә рус мәктәбе укучысы манганы татар теленә тәрҗемә итә. Ни өчен икән? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар! Урамда көннәр җылы, кояш көлә, кичләрен караңгы төшкәнче уйныйсы килә. Табигатьнең ана шундый матур вакыты ул бит май айы. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Алдагы минутларны бергәләп үткәрик. Татарчага япон комиксларын тәрҗемә итә. 15 яшьлек Анастасия хакында. Кыз француз, итальян, япон телләрен өйрәнә. Соңгы вакытта Анастасия татар теле белән кызыксына башлый. Хәтта татар теленә япон комиксларын, манганы тәрҗемә итә икән. Әлбәттә, урлыкларда юк түгел ди. Шуңа да карамастан ул инде Джо-Джо маҗараларының 3нче бүлеген тәрҗемә иткән. Кыз исә бу эштә хәзер ярдәмчеләрдә табылыр дип ышана. По какой-то непонятной для меня причине я первый человек, который переводил мангу на татарский, и сейчас вышло 3 главы. В моих грандиозных планах я планирую сделать сайт, где будет манга на любой вкус и цвет. Чемпионнар Татарстанда яши. Без мәктәп волейбол лигасы чемпионатының төбәк китабы җиңүчеләре. Республиканың иң көчле командалары Казанның волейбол үзәгендә очрашты. Алтын медальләр өчен кызлар командалары арасында Яшел Үзән районы Нурлат мәктәбе волейболчылары һәм Казанның 6-нчы гимназиясе спортчылары уйнады. Нәтиҗәдә Яшел Үзәнлеләр 2-0 исәбе белән җиңде. Афәрин Татарстан кызлары. Бер гасырга якын тәҗрибәсе бар. Сүз Казаннан Лазов Ярсовлар гаиләсе хакында. Ул иң яхшы эш шәҗәрә исемлегенә керде. Аны 81нче мәктәп директоры Антонина Ярсова тәкъдим итте. Генеалогик агачта 927 еллык гомуми педагогик стажы булган 1100-дән артык гаилә әгъзасы исәпләнә. Алар гаилә тарихында гасырлар эпохасы шәҗәрәсе республика фестивалендә катнашучылар. Финалга 6 династия чыкты. Җиңүчеләрне Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов котлады. Хоккейчылар Казан бузына чыга. Профессионал спортчылар ял иткән вакытта эстафетаны яшь спортчылар ала. Татарстан башкаласында алтын шайба бөтен Россия турнирының суперфиналы узды. Ярышларда бөтен Россиядан 16 иң көчле команда катнашты. Акбүре командасы Казандан яклады. Зур финал уйнында спорт сарайында Казан мэры Илсур Метшин, Олимпия чемпионы Павел Дацук, Акбарс хоккей клубы уенчысы юниорлар арасында дөнья чемпионы Кирилл Петров һәм хоккейның башка йолдызлары катнашында гала матчта узды әле. Для них хоккей – это не просто игра. Это жизнь, полная азарта, преодоления себя, сладкого вкуса победы и горечи поражения. Именно они закаляют характер хоккеиста. Вы слышите, как ревут трибуны и стучат клюшки наших ребят. Они дождались, у них есть шанс. Если выбрал хоккей, ты уже победитель. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Мәхәббәт бийек укытучы дип язган француз комедиографы Мольер. Чиста мәхәббәт белән эш итсәгез, якыннарыгыз, укучыларыгыз белән күңелләрегезне бүлешсәгез, сезне һичшиксез шундый ук җавап көтә. Бәхетле булыгыз, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.